Татьяна Тумакованың кул эшләре сандыгында нинди генә уенчыклар юк, саклагыч курчаклары, фетрдан тегелгән йорт хайваннары. Иске тукмаларга да яңа сулыш өреп, искиткеч гүзәллек булдыра ала ул. Һәр кайсының үз тарихы бар, барысы да күңел җылысын кушып кулдан тегелгән. Татьяна ханым алар турында сәгатьләр буе сөйли ала. Ә фетр дигән материал белән оныгын замана гаджетларыннан арындыру максатыннан мавыга башлый ул. Знаете, большая часть начала этим заниматься 10 лет назад, когда вышла на пенсию, когда мне стало больше свободного времени. Вот тогда. А фетром, конкретно фетром, 4 года назад, когда у меня внучка в 4 классе была. Из-за внучки, чтобы ребенка от телефона оградить. Вот мы начали заниматься. Мало того, что у меня внучка стала шить, так ее подружка ко мне ходила вместо трудов. Курчаклары кул астындагы төрле материаллардан, тукма, җептән ясалган. Останың яңа тукмадан гына түгел, иске әйберләргә икенче сулыш өрүе дә игътибарга лаек. Кайбер курчакларында үзенең эчке халәтен сурәтли, кәефенә туры китереп тә тегә. Вот эта кукла, тоже считается берегом. Шьется она, вот у меня сшита из 2 нитки, то есть из льняного какого-то материала, из твердого, потому что она идет на основе скрутки. Видите, скручивается. Материал скручивается, делается. Здесь без иголок, в принципе, делаться должна эта кукла. Татьяна ханым курчаклар, уенчыклар тегәргә балаларны да өйрәтә. 2 ел Чаллы шәһәренә йөреп, махсус дәресләр алып барган. Бердән моторлык тудырсам, икенчедән кул эш белән шөгыльләнеп, җаныма тынычлык алам ди оста. Күңел җылысын салып башкарылган кул эшләрен күбрәк бүләк итеп бирә. Зәйнең күп кенә балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, үзәк китапханәдә аның эшләнмәләре кадерле ядкәр булып саклана. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.